Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студия Сәрия Хабибуллина. Бүгенге чыгарылышта ниләр булачак? Машина бар, әмма йөреп булмый. Ни өчен йөзләгән автомобиль сатып алучы ярык тагырак алдында кала. 2 миллион 100 алып кайтты ул машинаны. Һәр бу машинага салым утил сбор салымы 1 279. Соңгы өмет белән килүчеләр һәм мәгълүматны өйдән чыкмыйча алучылар республика СВОда катнашучыларга ярдәмне бер сайтка туплады. Хәзер инвалид күп. Ветеран, инвалид, на коляске, бүтән җирдә йөреп булмый. Яшьләрне авылда калдыра торган каз бизнесы, канатлы шөгыль кемне эшлә һәм ашлы итә. 2015 елдан асырыйбыз. Миңа менә бу хайван, менә честно, мин аны бик менә яраттым. Бу атнада Россиядә йөзләгән кеше яңа проблема белән күзгә-күз очрашты. Алар якын чит илләрдән очсызрак бәягә һәм бездә хәзер сатылмаган автомобиль алырга уйлаганнар. Әмма таможня аша уздыра алмыйлар. Чөнки алар читтә машина эзләп йөргәндә Россиядә 29 октябрьдән ил хөкүмәтенең яңа карары гамәлгә керә. Аның буенча читтән кертелгән автомобильләргә утилизация хакы физик затлар өчен 250 тапкырга арткан. 29 октябрьгә кадәр физик затлар өчен 3400, 5200 тирәсе булса, хәзер 528 меңнән миллион ярымга җитә. Бу яңалык нигә кирәк? Илдә параллель импорттан файдаланучы, ягъни СНГ илләре аша машина кертүче кара базар бар дип белгечләр. Җәй ахырында юридик затлар өчен тариф кыйммәтләнгәч, салоннар машиналарны шәхси кешеләр аша алып кайта башлаган. Шушы кармакка салон өчен түгел, үзенә машина алучы гади кешеләр дә эләгә. Татарстанда алар йөзләгән. Утилизборлар үзгәрде дип хәбәр килде. Менә шулай ике уртада калдык без. Шәмсетдин Зайнетдинов бу машинаны Кыргызстанга барып базардан сатып алган. 2018 елы тулы приводлы. Аның өчен 2 миллион 100 мең сум түләгән. Ул монда кайтып җиткәнче илдә закон үзгәрә һәм аңардан хәзер утилләштерү бәясен 100 тапкыр күбрәк түләүне таләп итәләр. Машинаны алдым 21 мең долларга. Монда килеп, менә шу лабораториялар, юл акчалары белән миңа төште ул 22 мең долларга. Ике адна лабораториялар ясадылар. Шу вакытта законлар үзгәрде резко. Хәзер Россиянең меңләгән кешесе читтән алып кайткан машинаны таможня аша уздыру өчен берничә йөз тапкыр күбрәк сумма түләргә тиеш. 29 октябрьдә Россия хөкүмәтенең карары үз көченә керде. Аның буенча хәзер шәхси затлар Кыргызстан, Казакстан, Әрмәнстан кебек илләрдән алып кайтучы автомобильләргә утилләштерү хакын берничә тапкыр артты. 1 августтан мондый канун юридик затлар өчен кертелгән иде. Менә 2 миллион 100 алып кайтты ул машинаны. Һәр бу машинага салым утил сбор салымы 1 279. 1 279, әйе. Түлисе бар, әйе. Әйтик, күп балалы гаилә Гришиннар хәзер Кореядан заказ биргән автомобильләрен фотодан гына карап торалар. Ул Кыргызстанга кайтып җиткән, ә монда таможнядан үткәрергә акча җитми диләр. Так как у нас семья большая, нам требовалась семиместная машина. Гаиләбез зур, шуңа күрә без 7 урынлы машина алырга уйладык. Моңарчы Ладада йөрдек. Аны сатып кредит алып, мондагыдан 300рак бәягә заказ биргән идек. Хәзер нишләргә дә белмибез. Ситуация непонятна, как нам дальше. Белгечләр фикеренчә, утилләштерү хакын кара базарда машина алып сатарларын фаш итәр өчен күтәрделәр. Чөнки моңарчы алар параллель импорт мөмкинлеген үз хисапларына файдалана иде. Были серые схемы, то есть юрлица, автосалоны, чтобы не платить утилизационный сбор на машину. Моңарчы шундый законсыз юллар бар иде. Әйтик, автосалон хуҗалары утилләштерү хакын югары бәядән түләмәс өчен үз хезмәткәрләрен чит илгә җибәреп, алар үз исемнәренә машина сатып ала иде. Аннары монда саттылар. Димәк, машина сатылганчы физик зат исемендә тора. Бер кеше чит илдән 10, хәтта 30 машина алса да, автосалоннар утилләштерү хакын түләмиләр иде. Ләкин хәзер бу тузакка намуслы гади кеше үзе өчен генә алучылар да эләкте. Хәлдән чыгу юлы бармы? Без Татарстан таможнясына мөрәҗәгать иттек. Данным постановлением Россия хөкүмәте карары нигезендә транспорт чарасын утилләштерү хакы үзгәрде. Утилләштерүне иске бәядән түләргә теләүчеләр бер юлы 3 таләпне үтәргә тиеш була. Пониженных коэффициентов суммы утилсбора должны одновременно соблюдать условия. Татарстанның таможня хезмәтендә әйтүләренчә, утилизация хакын ташламалы бәядән түләү хәзердә сакланган. Моның өчен 3 шартны үтәргә кирәк. Беренчедән, автомобиль сатып алучының шәхси кулланышында булырга тиеш. Икенчедән, сатып алып, аны таможня аша үткәргәч, ул 12 ай эчендә сатырга тиеш түгел. Өченчесе һәм иң мөһиме, сатып алынган автомобиль Евразия икътисади берлеге илләреннән транспорт таможнясы декларациясе буенча кертелгән булырга тиеш.
Машина сатып алучыларның ондай декларациясы юк, чөнки моңарчы ул кирәк булмаган. Автомобильләрне товар декларациясе буенча кайтарганнар. Хәзер халык аптырашта. Хукук белгечләре аларга судка мөрәҗәгать итәргә киңәш бирә. Бу очракта әлбәттә кешеләрнең саны күп инде, зыян күрүчеләрне дип атаган дип аны закон буенча зыян күрүче дип саналмасалар да, алар бергәләшеп эшләргә тиеш дип уйлыйм бу очракта. Һәм безнең бит инде Россиядә автомобиль йөртүчеләрнең үзенең җәмгыяте бар, аларда автомобиль йөртүчеләргә бик ярдәмлеләр, аларның юридик хезмәтләре бик көчле. Дәүләт думасы депутаты Ярослав Нилов Россия хөкүмәтенә күп кенә гражданнарның мөрәҗәгатен җиткерде. 31 декабрьгә кадәр утилләштерү хакын элеккечә калдыруны сорый. Это граждане, которые приобрели как физические лица в личных целях. Бу кешеләр үзләре өчен кулдан машина сатып алган. Аларга хәзер дәүләт ярдәме кирәк. Бу карарга мораторий игълан итеп, аны үтәүне туктатып торырга һәм киләчәктә законнарны кертер алдыннан матбугатта аларны аңлатып сөйләргә кирәк. Яңа тәртипне белмәү җаваплылыктан азат итми. Бүген читтән машина сатып алып, аны терки алмаучы йөзләгән кеше Владимир Путинга мөрәҗәгать юллаган. Алар да физик затлар өчен бу кыйммәт түләүне вакытлыча кичектерүне сорый. Просим вас дать временный переходный период, чтобы мы, простые люди, смогли оформить свои автомобили, а не выбрасывать их на свалку. Фәйрүзә Мәҗитова, Наил Абдуллин, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Махсус хәрби операция башланганнан бирле республиканың кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиленә хәбәрсез югалган 100дән артык хәрбинең туганнары мөрәҗәгать иткән. Унысы турында мәгълүмат табылган. Эш дәвам итә. Бу СВО белән бәйле мәсьәләләрнең берлеше генә һәм иң зурысы да түгел. Күпчелекне хәрби хәрәкәттә катнашучы таныклыгы алу мәсьәләсе борчый. Аннары актуальлеге буенча икенче урында реабилитация узу мөмкинлеге тора. Шулай ук социаль түләү шартлары кызыксындыра. Бу атнада Татарстанда яңа республика программасы гамәлгә керде. Ул забота о своих үзебезнеклекләрне кайгырту дип атала. Һәм СВОда катнашучылар аларның гаиләләренә ярдәмнең төрле формаларын үз иченә ала. Бу армиядан килгән фотографиялары, без аны зурайттык. Бу фотода Надежда Смирнованың улы улы Петр, 24 яшьлек егет Луайш районы Ташкирмән авылы мәктәбен, Казанның автотранспорт техникумын тәмамлый. 20 яшендә армиягә Читага китә, шунда 2 ел контракт төзеп хәрби хезмәткә кала. Февральдә махсус хәрби операция башлангач, аны танк командиры итеп билгелиләр. Соңгы тапкыр Петр әнисенә 2022-нең мартында шалтыраткан. Улым нормальныймы дим дә, нормально да әйтәм, ранен түгелме, берәр җиреңдә нәрсә булса, җок менә пойдет диде. Я говорю, ну әйт инде, качырып утырма хәзер, булай да булгач дип сорадым мин анда да. Пойдет диде. Хәзер ул миңа әйтте, менә без как раз диде, үзебезнең җакка чыктык диде. Шул көннән Смирновлар гаиләсе көтеп яши. 3 ай дәвамында бер хәбәр дә килмәгәч, улларын эзли башлыйлар. Төрле оешмаларга хат яздык диләр. Если ул үлгән дисеннәр. Если ул тере Каядыр госпитальдә может жатат, оны может плендадыр ул. Антонда ич берәү дә әйтмәй. Гаилә шул исәптән республикада кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил исеменә хат яза. Безнекеләр Россия вәкиленә мөрәҗәгать итә, аннары хәрби частька чыгалар. Шуннан соң Петрны хәбәрсез югалучылар исемлегенә керткәннәр. Бездән ДНК алып киттеләр. Безгә әйттеләр, ну, частьтан килде хат, то что были тяжелые бои с их частью и есть, ну, погибшие, пострадавшие. Шуннан аннары бер вакыттан соң безгә хәбәр иттеләр инде, совпадение юк дип. СВО барган ел ярымда Смирновлар кебек 100дән артык кеше вәкаләтле вәкил аппаратына мөрәҗәгать иткән, 10 хәрбинең һәлак булуын раслый алганнар. Красный Крест, он бит международный шундый связьләр бар да, ул чыга Украинага. Онда бит менә Красный Крест аркылы, Украина аркылы менә ул исемлекне карый. Пленда кем булса, все равно онда бит исемлек бар. Именно шулай алар аркылы тоже топ кеше табыла. Командирлар белән сөйләшә чыгабыз. Аннары мин уже әйттем, Москальков Татьяна Николаевна белән военный прокуратурага язып җибәрәбез, шалтыратабыз. Бер кешене эзләү өчен дистәгә якын оешма белән хезмәттәшлек алып барыла. Яңа республика программасы Смирновлар кебек эшне нәрсәдән башларга икәнен, мондый гаиләләргә нинди ярдәм чаралары каралганын белмәүчеләргә беренче ярдәм кебек. Забота о своих сайтын ачасың да үз категорияңне эзли башлыйсың. Әйтик, Смирновлар олы уллары СВОда катнашу сәбәпле кешесен бюджетка күчерә алган. Запуск сайта позволит нам с вами обеспечить. Әлеге сайт махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаилә әгъзаларына барлык кирәкле мәгълүматны бер урында җиткерергә мөмкинлек бирә. Шуңа күрә хәзер алар кызыксындырган сорауга министрлык һәм ведомстволарга мөрәҗәгать итмичә дә җавап таба алачак. Бу минем орден мужества, ордена китель белән абыйда. У меня әтике бер иде.
поэтому анарга бирдим. 21 яшьлек Адель Уркунбаев СВОга 2022 июнендә үз теләге белән китә. Хәрби разведка гаскәрләрендә хезмәт иткән сержант СВОга җибәрелә, мот угышчылар ротасы командиры итеп билгеләнә. Август аенда нык яралана, аякларын туймый башлый. Хәзер ул Казанда реабилитация уза. Монда просто белмисең, нәрсә кирәкми, а былай фонд защитников Отечества, буша социальный координатор, мне ветеран боевых действий эшләмәделәр әле. Вот, 1,5 года көтәм. Гадел кебек тоныклык көтүчеләр ярдәм сорап килүчеләрнең күпчелеген тәшкил итә. Ватанны саклаучылар фондында егет турында беләләр. Ул документ олачак дип ышандырдылар монда. Шундагы фонд 5 ай элек кенә оешты. Механизмын аңлар өчен, җайга салыр өчен вакыт кирәк иде диләр. Тоныклык сораучылар күп. Ноябрьдә шул ук сорау белән Вагнер компаниясе вәкилләре мөрәҗәгать итә башлаган. Без кирәкле документларны җыябыз, аларга булышабыз. Аларны шул документларны оборона министрлыгына җибәрәбез. Яңа республика программасы сайтында ветераннар дигән категория бар. Анда аларга тиешле айлык түләү, еллык реабилитация шартлары күрсәтелгән. Ветеран статусы алу бүлегенә керсәк, кирәкле документлар исемлеге чыгачак. Республика программасы буенча Телеграмда чат-бот эшли башлады. Димәк, монда сезнең белән робот аралаша. Мәсәлән, мине хәрбиләргә тиеш булган түләүләр кызыксындыра ди. Кирәкле төймәгә басабыз һәм барлык мәгълүмат белән танышып була. Шул ук вакытта сорауны язып та була. Мәсәлән, мине хәрбиләрнең йөкле хатыннарына тиеш булган түләүләр кызыксындыра ди. Язабыз. Берничә минуттан бот җавабын кайтара. Хәрбиләрне эш белән тәэмин итү мәсьәләсе дә контрольдә. Илкүләм проекты буенча программалары, укыту программалары буенча укытабыз. Ләкин ул үзенең бизнесын ачырга тели икән, без шул ук вакытта ярдәм шулай күрсәтәбез. Беренчедән, бизнес планны төзергә, ничек, нинди бизнеска керергә, һәм акчалата бер тапкыр 147 мең безнең эш белән тәэмин үзәкләре буенча шулай ук бизнес ачырга өчен ярдәм күрсәтәбез. Бу зур эшне төрле ведомстволар бергә алып бара. Ярдәм эш яссылыкта федераль, республика районнарда күрсәтелә. Сайтның барлыкка килүе булган мәгълүматны тәртипкә салырга һәм аны кирәк кешегә тиз рәвештә алырга мөмкинлек бирә. Иң катлаулы сорауларга җавапны сайтта табып булмый әлбәттә, әмма иң еш бирелә торганнарына җавап күз алдында. Аны тулыландыру дәвам итәчәк. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев. Адымнар. Без Татарстанда акрын гына авиация төзелеше тармагы яңаруын күзәтә башладык. Хәзер ил сәнәгате алдында катлаулы бурыч тора. Россиядә пассажир авиациясе төзелешен образлы итеп әйтсәк сүтеп кору һәм самолетларны үзебездә җитештерә башлау. Традициялар сакланган әле, әмма дистә еллар дәвамында барлыкка килгән бушлык бар. Ул технологиялар буенча калышуда, кадрларны югалтуда. Бу атнада Казан авиация заводында Ту-204 самолетларын күбрәк җитештерә башлау өчен яңа 2 цехка нигез салынды. Берләшкән авиатөзелеш корпорациясенә керүче Туполев җәмгыятенең бу соңгы еллардагы беренче зур төзелеше. Хәзерге көндә яңа авиация төзелешендә яңа гасыр башланды. Бу гасырның башлануы берничә элементтан тора. Монда инде яңа материаллар барлыкка килү, яңа станоклар, роботлаштырылган станоклар барлыкка килү. Шушы бөтенсен алганда, бөтенсенең суммасы шушы яңа гасырга аяк басуга безгә булышты. Бу атнада Казанда авиация тармагы өчен әһәмиятле вакыйга булды. Заводта яңа төзелеш башлана. Уважаемый Рустам Нурлевич, разрешите начать производство работ и открыть эту стройку. Разрешаю. Берләшкән авиатөзелеш корпорациясе генераль директоры Юрий Слюсар белән Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов яңа цехларга нигез ташы салуда катнаштылар. Берсендә детальләрне эшкәртәчәкләр, икенчесендә Ту-204 очкычына агрегатлар ясаячаклар һәм самолетларны җыячаклар. Җитештерү программасы киңәйтелү сәбәпле заводта яңа мәйданнарга ихтыяҗ барлыкка килә. Менә монда мисал өчен механик эшкәртү үзәге барлыкка киләчәк. Анда озын үлчәмле детальләр җитештерергә планлаштыралар. Хәзерге вакытта биредә эш башланды инде, яңа корпусның нигезе өчен урын әзерләнә. На данный момент производится, что вы Хәзер фундамент ясау өчен чокыр казыла. Төзелеш участогындагы 2 экскаватор эшли, 5-6 машина материал ташый. Цех нигезен салу белән бергә административ корпус өчен подвал ясала.
эшләр параллель рәвештә барачак. Яңа корпуслар Ту-214 очкычларын җыю өчен кирәк. Бер елга ким дигәндә 20 пассажир очкычы ясау максаты куелган. Чөнки дәүләт оборона заказын үтәү һәм пассажир техникасын күбрәк җитештерү Казан авиация заводы алдында торган иң әһәмиятле бурыч. Быел Казан заводында җитештерү мөмкинлекләрен арттыру өчен Владимир Путин 42 миллиард сум өстәмә акча бүләчәген әйткән иде. К 2025 году мы будем серийно производить 10 машин в год Ту-214. Есть реальный шанс у наших производителей занять освобождающуюся нишу. Вот мы хотим этим воспользоваться. Обязательно надо это сделать. На сегодняшний день те федеральные целевые программы, которые... Ил хөкүмәте пассажир очкычлары Ту-214-не җитештерү программасы буенча елына 20 самолет ясау бурычы куйды. Бу зур хезмәт. Әлеге очкычларны җыю өчен, әлбәттә, яңа җайламалар да, яңа технология чаралары да, яңа технологияләр дә кирәк. Шуңа күрә җитештерү мөмкинлекләрен арттырабыз. Алга табамында яңа логистик үзәге төзергә җыйналар. Татарстан ауыр заманларда Ментимир Шарипович, Рустам Нургалеевич икесе аны сакладылар. И не просто сакладылар, а яңа үсешкә этәрделәр. Иң заманча завод булачак. Көн кадагында торган мәсьәләләрнең берсе кадрлар кытлыгы. Казан авиация заводында хәзер 8 меңләп кеше эшли, әмма җитештерү мөмкинлекләрен арттыру кадрларга ихтыяҗ барлыкка китерә. Без популяр эшсезләү сайтларының берсенә кереп, Казан авиация заводына бүген кемнәр кирәклеген карадык. Бер юлы 53 вакансия ачыла. Предприятиедә иң күп ихтыяҗ инженерларга. Бүген үк 16 шундый белгечне алырлар иде. Аларның хезмәт хакы 55 меңнән 140 меңгә кадәр. Участок мастеры эзлиләр, аңа 60 мең сум түләячәкләр. Монда килгән слесарь 60 мең алачак. Бүген предприятие өчен кадрларны күбесенчә КНИТУ КАИ әзерли. Завод Ростех составына кергәнлектән уку йортында Крылья Ростеха дигән махсус программа кабул ителгән. Студентлар беренче курстан ук заводка практикага килә. Хәзер предприятиедәге хезмәткәрләрнең 40% авиация институтын тәмамлаган. Авиация заводы белән Крылья Ростеханың программа күләмендә целевой набор буенча күп кенә белгечләр әзерлибез. Ул конструкторлар, ул технологлар, линейный инженерлар, техниклар. Һәм инде киләчәктә андый студентларның саны шактый артачак. Без инде шатланабыз, чөнки чынлап та күп еллар Казан авиация заводында менә теге пассажирский самолетлар бик күп чыкмады. Алар бармак менән санап ел саен чыга торган иде. Ул зур эш булачак. Җаваплы эш. Ту-214-ләр Россия пассажир авиациясе төзелешенең беренче карлыгачы булырга тиеш дигән өмет яши, чөнки бездә әзер модель бар. Суперджет, он должен был появиться в 2010 году. Суперджет 2010 елда ук барлыкка килергә тиеш иде. Россиягә карата санкцияләр кертелгәннән соң, чит ил очкычларын алыштырырга кирәк диделәр, тик алмаш итеп, уйлап табылган очкычны бит әле норматив буенча озак вакыт сынарга да кирәк. Әле алар аны кайчан тәмамлый, ә безнең очкыч әзер, һәм ул авиакомпанияләр тарафыннан файдаланыла да инде. Авиатөзелеш тармагының акрынлап аякка басуын яшьләр дә күрә. Студентлар арасында бу юнәлешкә кызыксыну арту турында әйтәләр. Кызыксыну безнең яшьләр арасында югары үсә дип әйтәбез. Без бик шат, вакытлар үзгәрде. Хәзерге студентлар аңлап укыйлар. Институтка кергән чөнки бәләкәй чактан инде самолетлар белән кызыксынадыр һәм аларның конструкциясын күбрәк белер өчен, ничек алар төзеләләр, ничек җыялар аларны. Шуңа күрә монда кирдем. Безнең укытучылар, студентлар, галимнәр аңлыйлар. Менә безнең машиналар җире җирдә тигезлектә дип яссылыкта, ә без бит самолетлар очырга күп урын бар. Алда зур максатлар һәм зур эшләр тора. Проект катлаулы һәм ул чын мәгънәсендә бездә авиация төзелешен яңа дәрәҗәгә чыгара ала. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Гадел Миндубаев, Адымнар. Авылларда коз өмәләре башланды. Безнең республикада үстергән козлары халкына караганда 6 тапкырга күбрәк булган район бар. Мөслимне чын-чынлап Татарстанның коз башкаласы дип атап булыр иде. Ул районның брендына үрелгән кош. Монда җитештерелгән итнең 90% сыерныкы, бузауныкы, дуңгызныкы да түгел, ә кош-кортныкы. Коз авылны эшләйтә, үстәмә керем чыганага ролен үти һәм яшьләрне авылда калдыра. Һәм нәкъ менә Мөслимдә авыл хуҗалыгы кооперативлары кошчылык юнәлешендә уңышлы эшли. Район җитәкчелеге авылларда бушап калган фермаларны коз тутучылар бирә башлаган. Районның тормышын үзгәрткән шөгыль турында Рүзәл Шәрипов сөйләр.
Район үзәгендәге паркларның берсендә әлеге кышларга багышлап һәйкәл урнаштырганнар. Әле нинди генә биеклеге 3 метрдан артык казлар кочаклашкан, башларында милли бизәкле яулык түбәтәй. Бәләкәй чакны менә хәтерлим, мин казлардан бик нык курка идем. Хәзер менә кияүгә чыктым Мөслим ягына. 2015 елдан асрыйбыз. Миңа менә бу хайван, менә честно, мин аны бик менә яраттым. Айгөл Хафизова хисапчы, Ирер үзәл мәктәп директоры. Тугаш авылында ел сайын 1000 баш каз асрыйлар. Үзләре бу шөгыльне хобби дип атый. Көзен өмә вакытында төп эшләреннән ялга китергә тырышалар. Беренче 2 ел авыр каз асрыйлар. Аннары ничектер кирип киттек инде, җайлашты. Казны, во-первых, аны яратырга кирәк. Вот мен аларны бик нык яратам. Казның ите тыгыз булсын өчен Хафизовлар аларны җәен су буенда үстерергә тырыша. Сатып алучы шундыйына өстенлек бирә икән. Үзләре эштә вакытта көтүкче яулыйлар, кышларның болында йөрүе азыкка китәсе акчаны да янга калдырырга ярдәм итә. Казышы вообще плюста кала в основном. 4 каздан 1200 сум пук белән генә эшләп була. Патрахасын сатасың. Патрахасы 150 сум, 200 сум, наверное, йөри. Казның килосы бүгенге көндә 650 сум. 4 килолы каз булса, уже 2000-нан артып китә. Хафизовларның күршеләре Радик Мәхүбрахманов та 1000 каз тота, 20 елдан артык асрыйлар. Әзер товарны Мөслим халкы гына түгел, якын тирә районнардан да килеп алып китәләр. Тегендә апитәләр, Тузлыбызда, Җырында апитәләр, бөтен берсен апитып баралар инде. Эш башларында апитәләр үзләре. Бер дә авырлыгын сизмим инде, ана үрәнгәнгәдер инде. Алла мал юк минем, мал тотмый, шул бер казлар гына тотам мин. Шуңа күнелгәндер инде. Хөкүмәт тә безнең ярдәм итә башлады. Менә быел гына безнең 800 меңгә якын безнең халкыбыз, җирле халкы субсидия алды. Сыердан сыер ясар өчен 3 ел, 4 ел вакыт кирәк. Әле синең сыер буламы, юкмы әле? Шулай бит. Казны инде менә шул яздан алдым, көзгә сатып, үзендә ишәнне куш булашында инде. Әле генә ясап куйган идем. Хөндәрләрне әле тагын ясыйсы бар. Фәүзәрия Бәдретдинова кышчылык бизнесының башка ягын ачкан. 50 генә казы булса да, мамыгыннан дистәләгән мендәр тутырам. Аларны Казанга сата. Кибет мендәрләрендә җокладык та хәзер авыл мендәрләрендә юклыйсы килә картая диделәр дә мендәр сорый башладылар хәзер шәһәр кешеләре. Гадәттә район үзәкләрендә авыл хуҗалыгы белән артык шөгыльләнмиләр, ә монда каз асраучылар йорт саен диярлек. Соңгы елларда яшьләр шөгыльләнә. Рафис Бәдретдинов быел 2 дусты белән 5000 үрчетә башлаган. Хәзер хуҗалыкларында өмәнең кызган чагы. Каз йылкырга көндә 10 кеше чакыралар. Егетләр үзләрен ашлы, Мөслим халкын эшли иткән. Һәр чис тарткан каз өчен 200 сум түлиләр. Эшләсеннәр җегетләр. Безнең кебек кешеләргә эш булып тора шунда. Эш кирәк бит. 7нче яртыда без монда кич 4ләрдә өйдә булабыз инде. Каз бит инде элегелектән килгән иң яхшысы. Аны кыздырып та була, аны пешереп та була, бәбит туенып барып та була. Күрдегезен цехта шис тарты, хәзер әзер казларның кая сакланганын без сезгә күрсәтәбез. Суыткычларында хәзер 1000 түшкә бар, тагын шуның кадәрен сатканнар инде. Егетләр кооператив оештырып, каз такларга һәм ысларга җыенам. Бу инде эшкәртү дигән сүз һәм товардан алыначак өстәмә файда. Каз кайтып, готовый продукция иттереп күрәбез. То есть катырылып, копчение, тузлау и теге может даже бүтән төрле продукцияларда дип уйлап торабыз. Иншаллах, инде атнасаен суббота көне ярмаркага да чыгабыз. Ярмаркаларда алып чыгып сатабыз үзенең продукцияларны. Һәм дә инде Казанга, копченый казларда алалар менә. Аллаһ шөкер, инде Мөслимдә үзендә бар, Актанышта алалар. И Уфа якларында да күп менә спрос бар безнең продукцияларга. Районда каз асрау соңгы 20 елда популярлаша. Моңа мөгезле эретрелек фермаларының бушап калуы да йогынты ясаган. Кырчылык белән шөгыльләнүче фермерлар аларны төзекләндереп каз асрый башлый. Хәзер бит инде безнең терлекчелек тармагында яңа фермалар төзеп, яңа технологиялар белән эшлиләр. Ә иске фермалар инде безнең как бы искерделәр. Шуңа да карамастан безнең булган бүтән бушаган фермаларда шушы кышчылык направлениесе булган фермерлар алып, бер торакта 3-4 кешене эшли итсә дә, бу бит инде авыл халкын эш белән тәэмин итү дигән сүз. Хәзер Мөслимдә 10 крестьян фермер хуҗалыгында каз үстерәләр. Әле бу шәхси эшмәкәрләрне санамаганда. Быел гына районда 5 шәхси хуҗалык ачылган. Ел сайын районда 120 мең баш кыш үстереп саталар. 2023 елның 10 аенда 6303 тонна ит җитештерелде.
Шуның 90% кыштына туры килә. Фермерлар елдан-ел ит җитештерүгә кызыксыналар. Районда акчасы булмаган кешеләрне дә эшмәкәрлеккә тарту юлын тапканнар. Агролидер кооперативы халыкка һәм фермерларга бәпкәләр чыгарып сата. Мисал өчен, син язын 3 каз алып үстерәсең, шуның берсен көзен фермерга кайтарасың. Шутлап караган 30 меңнән артык каз безнең Мөслим районындагы халык үстерә. Инде бер казны, үскән казны уртача 2000 сум дип алсаң, 60 миллион сумлык өстәмә акча эшли дигән сүз Мөслим халкы. Менә бу безнең агролидер кооперативы менә бу сорауга да җавапны тапты, әйме? Үстерегез каз, кемдер 50-не үстерә, кемдер 1000-шәр үстерә торган хуҗалыклар да бар. 500-шәр, 200-шәр, 100-шәр. Булар бу инде бик күп кенә акча эшләп була дигән сүз. Казлар Римны коткарган диләр. Хактырмы, юкмы, анысы билгесез. Әминә Мөслимне бу кышлар чыннан да күтәрде. Хәзер ул кышчылык тармагы буенча зур инвесторлары булмаган районнар арасында беренче урында тора. Мөслим районыннан Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Безнең алдагы репортажыбыз туган көн турында булачак. Моннан нәкъ 5 ел элек Шаян ТВ эшли башлады. 12 ноябрьдә безнең яшь хезмәттәшләребезнең беренче кечкенә юбилее. Бүген телеканал аягында нык басып торучы, үз йөзе, сыйфатлы, популяр тапшырулары булган, алар белән Россия дәрәҗәсендә конкурсларда катнашып җиңүләргә ирешкән иҗат коллективын берләштерә. Замана балалары белән дус булу өчен Шаян бүген нинди проектларга алына? Бу хакта Гөлназ Сәйфетдинова. Шаянның туган көненә без төзелеп апталар. Яткан Шаян ТВ туган көне белән сине. Туган көнгә иң кадерле котлауларны балалар җибәрә. 5 яшьлек уңаеннан Шаян ТВ флешмоб илган иткән иде. Телеканал үз тамашачылары белән инде 5 ел элемтәдә. Заманча татарча, шаян балаларча, үскәч, зурайгач та горур һәм татарча. Муса Җәлил премиясе лауреаты Шаян ТВга 5 ел тулды. Без бөтен татар балалары өчен зур бер дөнья. Шаян ТВ ачылган вакытта студияда 10 бала булса, хәзер алып баручылары гына 100-гә якын. 9 яшьлек Сәйдәне тавыш яздырганда очраттык. Биектаудан эшкә йөри. Шаянга ул Сәйләм проекты аша килә. Төрле геройларга тавыш бирү ул бик кызык, әмма ул бик зур хезмәт. Зур теләк белән йөри. Ул үзе ашкынып, үзе өйрәнеп, беренчедән ул үзенең татар телен байыта. Истә калдыру сәләте бай. Бак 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 кыйгак кыйгак тавыш бирә казүрдәк. Шаян ТВның яңа проекты койрыклы җырчылар дип атала. Тапшыру 6 яшькә кадәргеләр өчен һәм YouTube'та чыга. Сабыйларга туган телдә аваз күнекмәләрен формалаштырырга ярдәм итә. Интернетка куюга ук беренче эш чыгарылышны 29 мең кеше караган. Өйдә әниләр белән нәниләр генә түгел, әзер материалны бакчаларда да кулланалар. Бик күп шылтырата башладылар һәм кайчан тагын бирәсез, аларны күрсәтергә ярыймы? Аларны дәресләрдә бик актив кулланабыз. Балалар инде бу рәсемнәргә карап, хайваннарның, кышкыртларның атамаларын татарчада өйрәнәләр. Кул. 3-5 яшьлекләр өчен тагын бер популяр YouTube проект санарга өйрәтә. Анимацион рәсемнәр татар халкының милли бизәкләре белән таныштыра. Шаян саннарны 50 мең бала караган инде. Димәк, шуның кадәр сабый туган тел өйрәнә. Әлегә иң популяры Шаян әлифба тапшырулары. Аның тамашачылары буенча Шаян ТВ рекорд куя. Аны YouTube каналыбызда безнең иң зур караулар. Шуның өчен без 2нче сезон итеп Шаян саннар проекты ясадык. Килде китте шоу татар эстрадасы йолдызлары, блогерлар, алып баручылар һәм шоуменнар катнашында әзерләнә. Монысы инде яшүсмерләр өчен. Салават абыйны көтәләр барысында, Илсия Бәдретдинованы көтәләр барысында, Марат Яруллинны көтәләр барысында язалар инде. Яшьләр хәзер интернетта яши, шуңа күрә проектлары мультимедиа форматында әзерләнә. Интернет тамашачысы ул бик гадел дип әйтергә кирәк. Без аны телевизион форматта алай күрергә, тоярга да мөмкин түгел. Без бу очракта исә барысы да көн кебек ачык. Балалар алар тартылалар, әле сөйләшеп белмәсә дә, Шаян ТВга карап, башта Саян ТВ диләр, аннары Шаян ТВ дип әйтә башлыйлар һәм иң мөһиме безгә килгән балалар барысы да татарчаны бит инде югары дәрәҗәдә белмәскә мөмкин. Бәлки менә мәсәлән Сәйлән проектын алсак, Сәйлән проекты 5 ел инде без үткәрәбез. Алар татарча матур җырлыйлар, ләкин сөйләшә белмиләр. Хәзер бер-берсеннән күреп, алар уздырып татарча сөйләшәләр. Туган телне үстерүдә Шаянның роле бәхәссез. Аңа хәтта ниндидер бәһә дә биреп булмый. Ул шундый зур дәрәҗәдә, менә мин бик рәхмәтлемен әле бу проектның авторларына, әлбәттә инде беренче чиратта Рөстәм Нургалиев, Миннихановка һәм менә шушындай иҗади коллектив туплый алган Татарстан Яңа гасыр телевизия компаниясына
Әгәр дә безнең Шаян каналы булмаса, бу тәрбия өлкәсе ниндидә бер бушлыкта калган кебек булыр иде. Балаларга барып җитәргә кирәк, яңа формалар эзләргә кирәк, яңа эшләргә кирәк һәм аларны да безгә тартып, бергәләп үсәргә кирәк. Һәм матур, көчле татар балалары, татар халкын ярата торган балалар белән үстереп кирәк. Телеканал телевизион конкурсларда катнаша һәм җиңә. Димәк, бу проект үзенең кирәклеген раслый. Шаян ТВ каналы Рөстәм Миннеханов ярдәме белән эшли башлады. Ул ачылыш тантанасында үзе катнашты. Аларның тормышы, үсеше белән даими кызыксынып тора. Килеп интервьюлар бирә. Без күрәбез. Сез зур хезмәт куясыз. Сез бу уенга түгел, бу профессионал, зур эш, һәм сез аны бик матур итеп эшлисез. 5 ел эчендә Шаян балаларының чын дустына әйләнде. Ул бакчада, мәктәптә өйрәтмәсәләр дә, өйдә, туган тел мөхитендә яшәтә. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.